Исәнмесез, саумысыз дуслар. Безнең бүгенге кунагыбыз Гөлназ Асаева. Гөлназ, ничек хәлләр? Аллага шөкер, үзегездә ничек? Бик яхшы. Гөлназ, син инде безгә журналистларга ял итәргә бирмисең, име? Һәр вакытта да синең белән бәйлендер яңалыклар чыгып кына тора. Иң соңгылары турында сөйләшәсе килә. Ул төс кыяфәтең белән бәйле үзгәрешләр, апгрейд ясадың бит, күптән хыялланган идең. Ярый микән яңа күкрәкләр белән котларга кешене? Без инде артистлар гел үзебез өстендә тегешләргә тиешбез. Җырлар өстендә генә түгел, иҗат өстендә генә түгел, инде тыш кыяфәт ягыннан да бөтенләй бер яхшы булырга тиеш. Шуңа күрә бу инде күкрәк ясату хәзер мин бөтен җирдә ачып, теге булай бирү дигән әйбер түгел, бу үзем өчен, үземнең теге состоянием өчен дип әйтәсе килә. Барыбер баладан соң үзгәрешләр бар бит инде, ул яшерен батырын түгел, шуңа күрә менә эшләттем дә хәзер теге тыныч күңел белән йөрим. Бераздан нишкәлекләрен дә сорап үтәсе килә. Ничә сумга ясаттың? Ну 100 меңнән артык. О, нәрсә аңлашыла инде. 300 мең. Ни өчен 300 мең тирәсе, чөнки Берсе, икесе. Болай булыр иде 600 мең рекламага ясаткач, мин инде нинди докторда эшләткән, хирургта эшләткәнемне әйткәч, алар инде 50% ташлама эшләделәр. Шуңа күрә 375 мең булды. Әйбәт дисәгез дә хаклы, начар дисәгез дә хаклы. Гөлназ, син инде Марат Яруллин белән Эльмира Нәгыймова турындагы тарихны ишеткәнсеңдер, име? Күрдем, әйе. Без бит инде беләбез, Эльмира синең дус кызың, сез яхшы аралашасыз. Син аларның мөнәсәбәтләре бар икәнлеген белә идеңме? Белә идем, әйе, бергә икәннәрен. Эльмира инде синең белән бүлешкәндер. Хәер, ул бөтен дөнья белән хәзер бүлеште бит инде бу вакыйганы. Син нәрсә уйлыйсың бу турыда? Үземнең теге дус кыз булса да, ул инде башлы хатын кыз, үзе нәрсә эшләргә беләдер. Минем уйлавымча, шулай булырга тиеш булгандыр инде. Марат бит инде ул иҗаты өстендә бик күбрәк эшли, шуңа күрә мин Маратны гаилә корып яши торган ир-атлар рәтенә кертмәс идем. Шуңа күрә бу инде аңлашыла иде. Белмим, әлмәде, ләкин Эльмира нормальный теге состояниедә, ул хәтле эстрада итеп ятмый. Бар да яхшы, шуңа күрә ул аларның эше, мин алай теге кысылып кеше тормышын сөйләргә бик яратмыйм. Яратам инде болай сөйләргә, әмма теге хәзер мин монда мин кеше сөйләмим, кеше дә сөйлибез, чәйнәшәбез дә, теге ул яшерен батырын түгел, әмма дә ләкин теге мона публикага чыгарып, мона шулай бит әле, мона тегеләй бит әле дип бик теге сөйлисем килми, дөресен әйткәндә. Син үзең хыянәтне кичерә алыр идеңме? Ул авыр сорау, дөресен генә әйткәндә. Бала булгач бит инде ул теге все айрылам дип кенә тоже булмый, дөресен генә әйткәндә. Болай да уйлыйсың, тегеләй дә уйлыйсың. Мондый җитди хыянәтне мин кичерә алмас идем бер кайчан да. Кичерсәм, мин аны көндә напоминать итәрмен. Сиңа бер кайчан хыянәт иткәннәре булдымы? Булды инде. Хыянәт минемчә 2 тапкыр. Мин 2 тапкыр минем шундый зур хыянәт булды. Анда нормальный инде, мин анда яшидем, 15 яшидем мин. Ул вакытта без белгәннәрдә юкмы анда? Бу теге сер булып калсын. Димәк бар. Бездә исемләп китергә булаймы? Менә бу. Мин ул хәтле күп егет белән йөрмәдем, если что. Ну, аралашкан. Аралашты, да.